Assalamu alaikum, muhterem millətdaşlar. Siz Tatarstan Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы студияда Илдар Кыямов. Безнең музыкантларыбызны әзерли торган уку йорты Казан дәүләт консерваториясенең оешуына быел шулай ук 75 ел тула. Шул уңайдан студиябызда кунакта әлеге уку йортының профессоры Сәгыйть Мулланур улы Хәбибуллин. Дирижер, педагог, профессор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Сәгыйть Мулланур улы Хәбибуллин 1941 елның 8 июлендә Әгерҗе районының Яңа авыл авылында дөньяга килә. 1963 елда Ижау музыка училищесын, 68 елда Римский Корсаков исемендәге Ленинград дәүләт консерваториясын тәмамлый. 1975 елда шунда ук аспирантурада укып чыга. 1967 елдан Казан консерваториясендә укыта. 1987-90 елларда халык уен кораллары кафедрасы мөдире, 2009-2010 елларда татар музыкасы һәм традицион башкаручанлык кафедрасын җитәкли. 2010 елда татар музыка сәнгате факультеты деканы. Башкару эшчәнлегеннән тыш бик күп шәкертләр тәрбияләгән, фәнни методик әсбаплар чыгарган һәм күп кенә музыкаль басмалар редакцияләгән галим. Казанның 1000 еллыгы һәм мәдәнияттәге казанышлар өчен медальләре иясе. Bizim konservatoriyada birinci yıl indi Tatar muzikası kafedrası var. Amına bu yıl ali yanğına Tatar tradisiya başqaru tradisiyalarını saklау onların ustalığı kafedrası açıldı. Ул kafedrada bizning jırşılar, şulay türlü халык oyun qurallarında başqaruvchilar qo'ylar. Kelajakda ular başqaruvchilar bo'lacaklar ham o'qituvchilar da bo'ladi deb niyat etamiz. Uylibыз. Onlar менә мин сезгә күрсәтмәкче булам, нинди уен коралларында уйныйларсың. Гармон турында без барыбыз да беләбез инде, итальянда уйнарга уйныйлар. Аннарсын безнең халкыбызда хәзер бик киң таралган курай, тынлы уен коралларыннан сорнай, кубызда да уйнарга өйрәнәләр. Ләкин без шушы әле хәзер халыкта киң таралган Hazır halk, gün sayın halk arasında işraşa turgan oyun kuralları bilen kanaatlənməyik. Şuna görə bizdə bir küp izlənişləri də var. Менә şularның birisi özümüzün halkımızın qıllı oyun kurallarını dünyaya getirу, onlarını propagandalау, popülerləşdirу, həm onlarını kamilleşdirу işi. Менә şunun bilen biz kafedrada özümüzün sazını alıp qaytıb, bu bizim Toqayыбыз şehirlerinde maktab jırlagan halkımızın yaratkan oyun kurallarının birisi saz. Bek mыңлы sazı. Bu belki oynap da gösteririz. Bu kızgançka qarşı ali biz ana Bakudan, Azerbaycandan qoytdıq onlarning sazları. Bu biz ana hazır Tatar halk kilerine jaylandırıp, tegi başqarular jaylandırıp, kamilleştirу işinə bek şug'ullanamiz. İsəmiz Sağit abi. Sizin stüdiyada görüyoruz, bek şadbız. Менә Казан консерваториясенә дә 75 ел тула икән оешуына нәкъ менә бу көннәрдә. Һәм аның нигезендә башлангычында Чишмә башында торучы безнең СССРның халык артисты, данлыклы композиторыбыз Ләҗип Җиһанов дип беләм. Менә шул чорлар турында сөйләп узык әле. Ничегрәк оешкан ул? Ну, безнең Татарстанда югары белемле специалистлар һәм әзерләү ул күптән торадыр инде. Назип Гаязович Җигановның сөйләгәне бар. Инде күп еллар буе Казанда югары уку йорты консерватория ачу турында инде төрле министрларга, төрле анда хуҗаларга мөрәҗәгать итү турында сөйләгән иде. Ну, элек бит инициатива наказуемый дигәндә, менә син шундый уйны бирдек, син ректор буласың. Менә шуннан соң ул ректор булып китте. Шунысы бик кызыклы, 45-нче ел сугыш бара бит әле. Апрельдә, мартта уже приказ чыга. Оештырырга консерваторияны. Әлбәттә, бина кирәк. Әле консерваторияның була торган бинасында госпиталь, менә хәзерге Ленин бакчасы янында анда фортепиано факультеты. Әлбәттә, бик кыймлар. Шуңа күрә уку йортын эзләү, анарсын әле бит кирәк уен коралларын табырга. Абитуриентлар кирәк. Алар күбесе инде сугыштан кайткан, менә мәсәлән, бер генә Исмаил Шамсетдинов анда шундый сугыштан кайткан безнең яшь егетләр,
Шуңа күрә Абзал абый Насретдин Хайретдинов уку елы башлана сентябрьдә түгел, октябрьдә. Ну, ләкин шулай да менә әйбәт кенә исән-сау гына узып башланды. Чөнки безнең Татарстанга гына түгел, һәм Идел буе автономия республикалар өчен белгечләр әзерләү бик актуаль ул. Чөнки урта белемле музыка уку йортлары бар, югары юк. Мәскәүдән бөтен союзга әзерлиләр Мәскәүдән. Шуңа күрә бу бик актуаль, аны бик кирәк дип таптылар. Шуңа күрә минемчә Нәҗип Гаязовның монда бик күп көч куюы. Рәхмәт әйтәм. Аны шуңа күрә дә күп менә бүгенге көндә музыка дөньясында тартып баручылар, Хайдар абыйлар, Зөһрә Сәхәбиевалар, Пирам Сатиевлар аны бик тирән ихтирам белән телгә алалар. Бүген менә кемнәр, нинди белгечлекләр бар, кемнәрне әзерлисез? Без Россиядә бөтен менә шундый зур консерваториялар арасында иң югарыларның, иң алдынгылардан берсе музыка өлкәсендә бөтен һөнәрләрендә эзлибез. Скрипка, дисеме, фортепиано, музыка белгече, җырчылар, бәрмә уен кораллары. Җырчылар, анда тынлы уен кораллары, халык уен кораллары дисем инде. Ну, шулсы сөендерә инде менә тора безнең үзебезнең әлбәттә милли хәзинәбезне өйрәнү, ул хәзер безнең беренче планда тора. Белгечләребез бик күп һәм шунсы сөендерә менә безнең бит шибиләрне диге кискене санайлар дигәндә менә безнең чыккан укучыларыбызны ничек белеп аның белемнәренең билге кую. Төрле конкурслар, ярышлар. Чит илгә баралар, Германияга, Англиягә, Франциягә, Америкага. Безнең җиңеп кайталар. Димәк, Казан мәктәбе, Казанская школа, югары тора, аны бик хөрмәт итәләр, Аллаһка шөкер. Татар музыкасы өчен шундый ук белгечләр әзерләнәдер дип уйлыйм. Музыка белгечләре бер агымда әзерләнгән иде. Менә алар хәзер әзерләнәме? Татар бу бик катлаулы эш бу. Беләсезме, Совет вакытында татар бүлеген ачу бик кыен иде. Анда сразу штамп куялар, милләтче. Нәҗип Гаязов бик күп тырышып карады. Ул беренче елдан ук татар музыкасын өйрәнү һәм аларга һөнәрчеләр әзерләү беренче булып тора планда. Ләкин шулай да обком бар инде, анда сез теге милләтчелек булмагыз дигән штамп куймаслар өчен бик күп шелтәләр ала торган иде. Ниһаять 1989 елда безнең татар музыка кафедрасы ачылды. Соңрак инде 90-нчы елларда факультетта ачылды. Анда безнең менә шул халык уен коралларында башкаручылар, халыкча җырлаучылар, музыка белгечләре һәм менә татар музыкасын өйрәнү һөнәрчеләрен әзерләү менә шул кафедра, факультет барлыкка килде, Аллаһка шөкер. Сәгыйть абый, сез бит әле сәнгать эшлеклесе буларак төрле конкурсларда жюри әгъзасы буларак катнашасыз. Менә хәзерге соңгы вакытларда нинди конкурслар узды? Балкышка сезне җәлеп итәләр бугай инде. Безнең җырда сез бар бугай. Барсында да булай чакыралар. Качакта бик күп тә була. Ләкин менә мин андый ярышларда, конкурсларда катнашу, бик актив катнашырга тырышам, чөнки анда бит максат нинди? Минемчә менә миңа калса, мин укытучы бит. Яшь талантларны барлау, аларга ничектер юл бирү. Әгәр дә башка бәлки жюри әгъзалары аларга бәя бирү, менә ничек алар җырладылар, ничек халык уен коралларында уйнадылар һәм лауреат булалармы? Миңа калса, мин карыйм, менә бу авылдан килгән малай, бәлки ул лауреат та булмастыр. Ләкин аның киләчәге сизелә, аның белән алып әңгәмә итеп, син улым или кызым музыка училищесына кер, консерваториягә кил, давай без сиңа консультациялар бирәбез. Шунысы әйтәсе килә, менә ничә еллар буе менә шул инде конкурслар оештырып йөрибез. Безнең үзебезнең консерваториядә менә дигән Салих Сайдашев исемендәге халык уен кораллары яшь башкаручылар, оркестрлар, дирижерлар, аннан безнең Рөстәм Яхин исемендәге конкурс бар. Һәм бик күп андый конкурсларда җиңеп чыгучылар һәм анда конкурсларында да катнашучылар, алар безгә киләләр укырга. Менә иң миңа калса оештыручыларның берсе дип әйтәм, Фәзла Туишев исемендәге гармончылар конкурсы. Анда безнең менә шул
Кирам Сатиев, Рустам Валеев, Ринат Валеев, алар бездә беренче адымнарын эшләп, шушы конкурсларда җиңеп чыктылар. Шуңа күрә менә конкурслар кирәк нәрсә ул. Без аннарсын беренчедән мин әйттем инде без белгеч яшь танытларны табу, икенчедән без дөрес юлдан барабызмы? Юкмы? Менә мәсәлән конкурста катнашып, начар уйный икән, без дөрес укытмаганбыз була бит. Шулай бит. Так, менә шундый тәнкыйть белән караганда шулай. Инде шулай конкурсларның файдасы бик күп. Менә конкурс димәктән, соңгы вакытта мин инде үзем вокалист булып укып чыкканга микән, ничектер җыр буенча гына конкурслар күп шикелле. Менә халык уен коралларына нисбәтле конкурслар алар бармы, оештырыламы, әле без белмибез генә. Ну, белмисездер, мәсәлән, музыка училищесында безнең бик зур конкурс домра уйнаучылар. Арт. Аннарсын консерваторияда әйткәнемчә Сайдашев конкурсында домра, балалайка, баян, гитара, аккордеон һәм шулай ук аерым балалайкада уйнаучылар бар. И һәрбер конкурста безнең бар бер шундый номинация дип инде. Традицион халык уен коралларында башкаручылар. Урай, кубыз, сырнай, гармун, Кәрин һәм башкалар. Әлбәттә. Ул бездән генә түгел, һәм бөтен Россиядән киләләр безгә. Сүз уңаена әйтеп киләргә. Булар менә калмыклар, казаклар, бурятлар һәм башка илләрдән, Кытайдан да бар, даже Америкадан килеп үзем бар безнең шәхесләр. Аллага шөкер. Чөнки Димәк, Казанга ашканнар, беләләр, анда безнең хезмәтчеләр бар, консерваторияның аның дәрәҗәсе зур. Шөһрәте. Бүгенге көндә галимнәрдән, профессорлардан, устазлардан кемнәрне атарга мөмкин? Әлбәттә инде җырчыларны беләбез, анда Зилә ханым укыта, Соңгатуллина, Россиянең Татарстан халык артисты. Башка белгечләр. Музыка белгечләре арасында менә Зинфира Сайдашеваны әйтер идем мин. Анарсын фортепиано буенча, орган буенча инде Рубин Кавис Абдуллин быел аңа менә 70 яшь. Ул бөтен дөньяга танылган безнең музыкант. Ну, орган ул теге шикелеп кенә әйтсәң, ул татар халык уен коралы, без бит орган дибез, органда уйный. Ләкин ул бик танылган шәхес. Анарсын дирижерлар безнең бар. Менә безнең татар факультетында эшләүчеләрдән, мәсәлән, Сарварманы искә алыр. Аның үзенең ансамбле бар. Ансамбле бар. Ул бөтен дөньяга киң танылган. Кая гына барсалар лауреат булар. Геннадий Макаровны әйтәм. Без менә миңа калса, хәзерге вакытта инде менә Мәхмүд Тимерзанов безнең китеп китте. Татар милли уен коралларын, милли менә бәйтләр, белгече, иң зур белгече ул. Аны бит хөрмәт итәләр безгә генә түгел. Турциядә да һәм Урта Азия республикаларында ул безнең бик зур белгечләр. Менә хор, безнең хор Европага, Мәскәүгә барса, Лукьяна бар безнең танылган профессор Казачковны дәвам итүче. Андый шәхесләрне бик күп әйтергә булыр, бер тапшыруда җитмәс әле. Алайса без үткәндәге устазларыбызны, элеккеге инде мәңгелеккә, бакыйлыкка күчкәннәрен телгә алыйк әле. Шулар арасында мәсәлән Авзал абый Хайретдиновны әйтер идем, ул бит әле сугышта катнашкан фронтовик та бит. Әлфия Захидуллина вокал факультетында, Хисмәтуллина, Зелихапа. Шулай ук әлбәттә инде Мирсәет абый Соңгатуллин, Мирсәет Яруллин. Мирсәет Яруллин. Менә сүз уңаеннан Авзал Насретдиновны әйтмәкче булам, Хайретдинов. Ул сугыштан кайтып беренче безнең укучы һәм аның ул диплом, беренче номерлы диплом ала. Татар малае, ул авылдан килгән, виолончельдә менә бөтен дөньяга танылган. Мирсәет Яруллин турында сүз булса, ул бөтен гомерен багышлады инде татар факультетын оештыруга менә татар факультетын, аның татар музыкасына, оркестрын оештыруга дисеңме, һәм төрле гастрольләр, оештыру, экспедициялар оештыруга аңа бик күп көч куйган. Безнең менә татар факультетының үзенең бинасы бар хәзер, ул да күп булган кадәр күп кеше куйды. Шул бинаны алырга йөргән вакытлар Мирсәет абый. Булды. Аннан, конечно, Рубин Кабировичның авторитеты. Ул бинага телевизиялар, кызыкчылар бик күп булды. Менә Рубин Кабировичның буяты күрәсең, Рөстәм Нургалиевич белән очрашып, шул бинаны безгә бирделәр. Анда Рөстәм Яшкинга һәйкәл куйдылар. Менә безнең шул факультетка керәсең, иң беренче Мирсәет Яруллинның портреты ленеп тора, безне хөрмәт итә. Анда безнең музейбыз бар. Менә керсәгез, анда бөтен борынгы татар халык уен кораллары
оештырдык шундый. Алайса татар рухы анда да бар икән. Анда бәйтләр, мөнәҗәтләр, анда без Аллаһка шөкер бигәйбәт уйныйбыз. Сәгыйть Мулланурович, менә татар халыкчан музыкасын яшәтүнең нинди ысуллары бар? Шул курай кубызларыбыз, татар моңнарын конкурслармы? Мәсәлән, үзем уйным, үзем җырлыйм дигән итальянчылар конкурсы бар иде. Фәнагый Әхмәтов оештырган иде. Менә конкурслар белән генә хәл итеп буламы? Әллә аны киң масштабка аудиториягә чыгару, радио, телевидение җәлеп итү кирәкме? Ничек яшәтеп була музыка? Ну, булай гына ул юлдан барсак, ул менә элек бар иде, шундый хәвәскәр дибез инде. Менә һәркем үзе бер кайда укымай, менә уйныйдар. Ләкин әгәр дә уйлап карасаң, анда кирәк фән, белем. Шуңа күрә күнекмәләр, әлбәттә, менә шуңа күрә күнегүләр, шуңа күрә башка менә милли республикаларга карап, шул ук менә Азәрбайҗан дисеңме. Менә сүзеңнән татар кафедрасын оештырганда милли уенкарларны башкару. Рубин Кабирович мине җибәрде Бакуга. Бар әле кара әле анда Азәрбайҗаннар ничек, алар үзләренең милли. Шунда барып, мин бер атна 10 көн торып, аларның бүтән уку планнарын карап, менә шуннан соң 89 ел, 90 елларда милли уенкарларында башкару кафедрасы ачылды безнең. Уку йортларында, менә музыка мәктәбендә, урта уку музыка уку йортында, югары уку йортында булырга тиешле безнең милли уенкарларында башкаручылар. Аннан башка без аны пропагандалай алмыйбыз. Шулай ук дәүләт ниндидер халык уенкарлары оркестры булмаса да ансамбль булырга тиеш. Моның турында инде безнең хөкүмәттә, министрлыкларда күп уйлыйлар. Ну, ниндидер бар башлану. Мәсәлән, Бермәнчектә, анда безнең менә безнең Эрдня, ул Калмык малае, ул музыкаль җитәкче, ул ансамбльдә Айдар Файзрахманов җитәкчелегендә эшләгән фольклор ансамбль. Анда да безнең менә укучыларыбыз анда чыгып, анда тур милли уенкарлары ансамбле бар. Дәүләт ансамблендә анда да шулай ук. Ләкин аерым бер кичкенә бер ансамбль булырга тиешле. Минемчә. Шулай ук аларны бит менә без әйтәбез, 40лап, 50ләп татар уенкаралы бар. Ул бар, барлыгын билгеле, ләкин аны бит әзерләргә кирәк куядыр. Аны хәзер куядыр эзләнеп, остазларга барып, миңа ясап бир әле дип, ул булырга тиешле. Любой вакыт барасың, сатып алдың да укырга өйрән. Һәм менә безнең тәкъдим буенча Мәдәният министрлыгы музыка уку мәктәпләрдә, шундый бер тәкъдим итте. Мәсәлән, укый икән бер укучы баянда. Параллельно гармунда да укысын. Менә бездә дә шулай. Менә безнең хәзер бер Күкмарадан бер малай Ильяс Шарипов. Ул баянчы, һәм шулай ук гармунда да укый. Рамазан менә бар безнең Гениятов. Баянчы, һәм шулай ук гармунда укый. Флейтада куядыр тынлы уенкарында уйный икән. Курайда уйнасын ул. Думбрада балалайкадан куайда уйный икән. Думбра һәм сазны өйрәнсен. Менә шундый юнәлеш китте, ләкин ул безнең әле башланып кына китте. Ләкин минемчә, менә бундый булай карасак, аның киләчәге була дигән сүз. Минемчә, бар кебек тигеләр. Сәгыйть әбе, менә студентларны телгә алдыгыз. Бүгенге студентлар алар нинди? Аларда милли хис, милли рух бармы? Милләтне ярату. Бардыр инде, булмаса килмәсләр иде. Беләсезме, менә мин 67 елдан бирле Казан дәүләт консерваториясында 50 елдан артык бит инде. Менә хәзер чагыштырып карасак, хәзер керәсең консерваторияга. Тегендә курай, монда гармон, ярты факультет безнең татарча сөйләшә. Совет вакытында дигән юк. Курай юк. Курайда гармонда юк ул чакта битене. Димәк, анарсын ничек кенә кыен гына булса да, biz татар теле өйрәнәбез. Татар музыкасы өйрәнү бар безнең. Ләкин шунсы хәзер үзгәрде. Менә шул беренче елларда безгә Татарстан хөкүмәте ярдәм итә торган. Мәдәни ярдәм буладыр. Ул чакта бары менә милли телләрне өйрәнү программасы. Һәм аңа акчалата инде бирәләр. Хәзер менә кызганычка каршы бетте. Biz indi күпме мөрәҗәгатьләр итәбез, хатлар язабыз, дәвам итегез безне. Мәскәүгә бит кирәк түгел. Әгәр дә кирәк икән безгә менә шундый һөнәрчеләр әзерләү. Кирәк финансирование, акча. Менә укытучыга ниндер алар, менә сиңа бирәбез, син дә әзерлә. Уенкарларны эшлә, асфальтларында дәреслекләр әзерлә. Минемчә, менә
шул чакта гына бәлки инде мондай кешеләр зуррак, күбрәк булыр иде дип уйлыйм. Сәгыйть абый, инде октябрь айы керде. Менә консерваторияның оешуына 75 еллыкны хакыйкый рәвештә каршылык инде шул вакытта җитте, 75 ел үткән. Ниндидер чаралар үткәреләчәкме менә шул зур вакыйга уңаенда? Без бик нык әзерләнәдер идек, бик нык әзерләдек. Менә бу теге шир карантин бик күп планнарыбызны үзгәртте, кызганычка каршы. Менә хәзер әле бит беләсез инде, март, апрель, май анда җыенырга ярамайдыр. Хәзер дә әле менә хәзер дә зур лекцияларын без онлайн уздырабыз. Теге 200-500 300 кеше җыела торган. Ну кичкенә оркестрлар, хорлар булай җыела, ләкин зур мәҗлесләр уздыру бик кыен. Менә әле күптән түгел генә симфоник оркестр үзенең сезонын ачты Сладковскийны. Ну анда ярты зал гына рөхсәт итәләр. Безнең план буенча бик зур теге гастрольләр иштыру, Мәскәүгә барып, анда менә мәскәүлеләргә һәм бөтен дөньяга, чит илләргә, Европага без ел сайын йөрибез. Хәзер рөхсәт итмиләр. Менә шунда гына хикмәт тора. Без өмет итеп торабыз, бәлки менә шушы бу ширләр беткәчтен, бәлки киләсе елны ничектер зур уздырып, менә шул уңайнан безнең республика 100 ел тулды тоже, бик ныгыттырып уздыру бик кыен булды бит. Әлбәттә. Менә шул гына комачалый, булай без булган кадәр тырышабыз инде. Нәкъ менә шул тырышлыктан инде Ходай Тәгалә аермасын сезгә, күркәм эшләрегез өчен уңышлар, юлдаш булсын. Алдагы көннәрдә, алдагы айларда студиябезгә килгәнегез өчен дә зур рәхмәт белдерәбез. Рәхмәт. Уңышлар. Хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең бүгенге кунагы Казан дәүләт консерваториясе профессоры Сәгыйть Мулланур улы Хәбибуллин булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшырубыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.